Бисмиллахи рахмани рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля сахбихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хәзер без бүген тема үтәбез. Ничек Аллаһ Тәгаләне яратырга һәм ул безне ничек яратар, ярата. Мәсәлән, нинди гамәлләр белән Аллаһ Тәгалә безне ярата. Аллаһ Тәгалә безне ярата, моның ысуллары күп. Беренчесе, көчле иман арткылы безне Аллаһ Тәгалә ярата. Көчле иман. Беренчесе, көчле иман. Аллаһ Тәгалә кешене ярата, әгәр дә кешедә иманы көчле булса. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтте: "Әл-муъмину кавийю хайрун ва ахаббу илаллахи минәл муъмин даиф." Көчле иманлы кеше ди. Көчле иманлы кеше ди, хәерлерәк һәм Аллаһ Тәгаләгә сөеклерәк ди. Заиф иманлы кешедән. Хәтта алар икесендә дә хәерлелек бар ди. Менә көчле иманлы кеше Аллаһ Тәгалә каршында хәерлерәк һәм сөеклерәк. Зәгыйфь мосылманга зәгыйфь иманлы кешегә караганда. Хәтта икесе дә хәерле дип Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Ихрис аля ма янфаук. Файда китерә файда китерә торган нәрсәдә тырыш ди. Һәм Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сора ди. Вәлә таҗиз. Не сдавайся ди. Ягъни гаҗизләнмә ди. Көчсезләнмә ди. Ва ин асабака шәй'ун фәлә тәкул ләү әнни фәгальту кәнә кәзә вә кәзә. Әгәр дә синең белән берәр нинди авырлык, бәла-каза килде икән, ди, әйтмә, ди, мин шулай эшләсәм, шулай булыр иде, дип, ди. Вәләкин әйт, кадараллаһу ва ма шәә фәгалә. Моны Аллаһ Тәгалә тәкъдир кылды, ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә тели, шуны эшли. Фә ин ләү тафтаху гамәлү шайтан. Әгәр дә син, әгәр дә болай эшләсәм дип әйтсәң, ди, бу шайтан гамәленә ачан, юл ачасың, ди. Шайтанга юл ачасың, ди. Шушы хадис Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисендә әйтә, ягъни көчле иманлы кеше зәгыйфь иманлы кешедән хәерлерәк ди. Хәтта ана шушы икесендә хәерлелек бар ди, икесендә дә. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, файдалы нәрсәдә ашык ди. Файдалы Файдалы эшләрдә, гамәлләрдә ашык. Ягъни файдалы гамәлләрдә эшләүдә ашык. Һәм Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сора. Икенчесе. Аллаһтан Ярдәм сора. Икенчесе. Аннары шушы хәдистә Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху алейһи әйтте, "Ла таҗиз" ди. Гаҗизләнмә ди. Алейхиссалам. Нәрсә ул гаҗизләнмә? Не сдавайся дигән сүз, теге көчсезләнмә. Һәм аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәр дә сиңа берәр нинди авырлык, бәла-каза ирешә икән ди, әйтмә ди, болай эшләсәм, эх, менә болай эшләсәм, яхшы булыр иде дип ди. Ага, әгәр болай эшләсәм, яхшы булыр иде дип ди. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Ләкин әйт ки, моны Аллаһ Тәгалә язмыш итеп кылды инде ди. Тәкъдир. Ләкин әйт, Аллаһ тәкъдир итеп кылды. Менә шушындый хадис Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, беренчесе көчле иманлы кеше, зәгыйф иманлы кешедән хәерлерәк. Хотя анда икесендә дә хәерлелек бар ди. Аннары файдалы гамәлләрдә ашык, тырышырга кирәк. Бар дини файдалы гыйлемнәр, э, гамәлләр, бар дөньяви. Дини намаз уку, ураза тоту, хаҗ кылу, зәкят бирү, сәдакалар бирү. Дөньяви инде без, который өйдә эшлибез, абзарда эшлибезме, өйдә эшлибезме, любой файдалы әй китерә торган нәрсәләр шунда ашыгырга кирәк, шунда нык тырышырга кирәк. Шушы файдалы нәрсәләрдә. Аннары шушы Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сора. Любой эштә Аллаһтан ярдәм сорарга кирәк. Өченчесе гаҗизләнмә. Гаҗизләнмә дигән сүз теге мәсәлән авырлык килде, бәла каза килде икән. Шушы вакытта э, зәгыйфьләнмә. Мескенләнмә. Мескенләнмә, не сдавайся дигән сүз. Менә бәла каза килде, и сиңа авыр. Шул вакытта сабырлык кирәк. Шул вакытта ныклык кирәк. Шушы вакытта инде. Ныклык э, тотарга кирәк үзеңне инде. Шул вакытта не сдавайся дигән. Яндары бәла каза килде икән, мәсәлән, авариягә кеше очрады икән. Эх, хәзер чыкмасам, авария эләкмәс идем дип әйтмә ди. Аны Аллаһ Тәгалә язган инде, син чыгарга булгансың. Или, мәсәлән, берәр кеше түбәдән төште икән. Эх, анда менмәсәм, анда шушы көн эшкә чыкмасам, юк, ул уже шулай язылган инде. Әгәр дигән сүз шайтанга юл ача ди. Или, мәсәлән, эх, фермага бармаса, мине үгез сизмәс булган булыр иде ди шушы көндә. Юк, ул сиңа язылган булган инде. Әгәр дип әйтү уже шайтанга юл ача ди. Әйт ди, Аллаһ Тәгалә теләде, шулай булды. Аллаһ Тәгалә нәрсә тели, шулай була. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шушы хәдистә безне безне өйрәтә көчле иманлы кеше булырга. Көчле иманлы кеше булырга. Ничек файдалы гамәлләрдә кирәк теге тырышлык кылырга. Тырышлык кылырга. Аннары тырышлык кылганда Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорарга. Аннары зәгыйфьләнмәскә, гаҗизләнмәскә. Теге не сдаваться, авырлык килгәч. Аннары әгәр дә мәгәр дип әйтмә дип әйтә инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху Эх, әгәр болай булса, тегеләй булыр иде дип әйтмә ди. Ул шайтанга юл ача ди. Менә шушы хадис безне өйрәтә көчле иманлы кеше булырга. Так, аннары беренчесе әйтте, көчле иманны кеше, иншалла, ул Аллаһ Тәгалә шушы кешене ярата. Ягъни бүген безнең дәресебез Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәтен ничек э, русча әйтмешли, кәсеп итәргә мөселманнар ничек ничек сине Аллаһ Тәгалә яратачак, нинди гамәлләр белән? Беренчесе көчле иман. Икенчесе фарыз намазлар, фарызлар. Фарызлар. Фарыз ул мәҗбүри әйберләр, мәҗбүри. Ягъни Аллаһ әмер иткән. Фарызны үтәсәң савап, фарызны үтәмәсәң гөнаһ. Ул була биш намаз. Ул була ураза Рамазан айда. Ул була хаҗ кылу. Ул була зәкят түләү бу фарызлар. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтте: "Ма тақарраба иләйя абди би шәйин ахабба иләй мимма ифтаратту алейхи". Минем колым ди миңа якынайса ди, самый яраткан гамәлләр ди, ул фарызлар ди. Иң яраткан. Ул фарызлар. Иң яраткан Аллаһ Тәгалә куйган фарызлар. Ну, мәсәлән, кемдер, мәсәлән, таравихка килә. Но фарызларны үтәми. Шушы таравихка килү ул сәбәп булырга тиеш фарызны үтәүгә. То есть менә монда таравихка килә икән, только таравихны укып китә. Укысын, килсен, но постепенно шушы фарыз намазларга бассын. Или, мәсәлән, кемдер уразаны гына тота, но фарызны укымый. Шушы ураза тоту Аллаһка якынаю була бу, и шушы якынаю фарызларга якынайсын кеше. Постепенно максат куйсын, ураза тотам дип, постепенно шушы биш вакыт намазга басам дип. Менә Аллаһ Тәгалә иң яраткан гамәлләр, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху ул фарызлар, ул шушы биш фарыз намаз, который килә. Биш фарыз. Фарызлар иртәнге намазда ике рәкәгать, өйлә намазы дүрт рәкәгать, икендедә дүрт рәкәгать, ахшамда өч рәкәгать, ястүдә дүрт рәкәгать. Кем намаз укымый, кем только ураза гына тота, или кем таравихка гына йөри, үзенә максат куйсын, хотя менә шушы пока минимумга хәтле менәргә. Минимумга ул биш вакыт намаз. Чөнки Аллаһ Тәгалә иң яраткан гамәлләр ул биш фарызлар менә бу. Дальше. Абдуллах ибн Масхуд бер вакыт ул әйтте, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху сорадым ди. Самый Аллаһ Тәгалә яраткан гамәл нинди дип. Ул әйтте, ас-салату аля вактиха ди. Вакытында укылган намаз. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху сорадылар, самый Аллаһ Тәгалә яраткан гамәл нинди? Вакытында укылган намаз ди. Әгәр дә без телибез, чтоб Аллаһ Тәгалә безне яратсын, һәр намазны вакытында укысын. Аннары Аллаһ Тәгалә сине ярата башлый. Безгә бик мөһим, чтоб Аллаһ Тәгалә безне яратты, бик мөһим. Бу Аллаһ Тәгалә безнең белән риза дигән сүз. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең кулында бөтен әйбер. Аллаһ Тәгаләнең кулында бу дөнья, Аллаһ Тәгалә э, кулында кабер дөньясы, Аллаһ Тәгаләнең кулында кыямәт көне, Аллаһ Тәгаләнең кулында җомах һәм тамук. Әгәр дә безне Аллаһ ярата икән, дөньяда Аллаһ Тәгалә безне бәхетле итә. Кабердә безне Аллаһ Тәгалә бәхетле итә. Кыямәт көнендә безне Аллаһ Тәгалә бәхетле итә. И шуның белән безне оҗмахка кертә Аллаһ Тәгалә. И шулай ук Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бу була көчле иман, икенчесе фарызлар, өченчесе төнге намазлар. Карагыз, ул тәртип белән бара. Моны перескочить итеп төнге намазга булмый. Иң беренче баскыч ул көчле иман. Икенче баскыч фарызларны үтәү. Өченче баскыч төнге намазлар. Төнге намазлар беренче урында тормый. Беренче урында көчле иман һәм фарызлар тора. Аннан соң гына төнге намазлар килә. Кем только төнге намазы укый, но фарызлар укымый, ул дөрес чыкмый. Ну да, если ул төнге намаз укый икән, укысын, но ул постепенно максат куйсын шушы фарызларга, фарызлар укырга дип. Әгәр дә ул уйлый икән, төнге намаз гына укып, укып, фарызларны укымыйча, оҗмахка керәм дип, алай килеп чыкмый. Оҗмахка керәсең килә икән, беренче фарызларны торгыз, аннары уже төнге намазны торгыз дигән. Ул шулай баскыч-баскыч белән бара. То есть э, бу өченче баскыч. Син сразу өченче баскычка күчә алмыйсың, пока шушы беренче, икенче баскычны үтмичә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә, "Ахабба салати иля Аллахи салату Давуд." Иң яраткан намаз ди, ул Давуд пәйгамбәрнең намазы. Галейхиссалам. Иң яраткан ураза ди, ул Давуд пәйгамбәрнең уразасы. Давыт пәйгамбәр яртысын йоклаган төннең өчтән бер өлешен укыган намазын. Аннары алтыдан бер өлешен йоклаган. Аннары ураза көн аралаш тоткан ди. Менә Давыт пәйгамбәр яртысын йоклаган, аннары өчтән бер өлешен укыган. Аннары алтыдан бер өлешен йоклаган. Менә Давыт пәйгамбәрнең иң көчле намазы булган, иң көчле уразасы булган, ул көн аралаш уразаны тоткан. Бу Рамазаннан тыш инде. Бар э, Рамазан уразасы. Бар Рамазаннан тыш туган уразалар. Ул нәфил уразалар дип атала. Менә төнге намазлар. Дип әйттек. И шулай ук Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Инна сафал әүвәлә галя мисли сафил мәләикә. Аннары намазга басканда ди, самый яраткан, самый яхшы саф ул беренче саф намаз укыганда. Ир кешеләрнең беренче саф, хатын-кызларның иң соңгы саф санала, иң яраткан, иң теге саваплы. Ир-атларның иң беренче, хатын-кызларның иң соңгысы. Бу ни өчен шулай ителгән микән? Чтобы ир-атлар, хатын-кызлар бергә кушылмасын дими. Ир-атлар хатын-кызлардан ераграк булсын дип намаз укыганда дип килә. Чтобы бер-берсенә фетнә булмасын. Бер-берсенә кызыкмасын дим инде. Шуның өчен шулай ителгән инде ул. Шуның өчен инде теге хатын-кызларның аерым теге бүлмәләр була намаз укый торган, или ширма була инде. Ул шуның өчен әйтелгән инде бу хәдисләр. Беренче рәт белән актык рәт арасындагылар нишләр? А? Беренче рәт белән актык рәт арасындагылар нишләр? Белмим, теге кала, ара кала. Бына тартыйбыз инде алар. Иң самый яхшы саф, алейхиссалам. Иң беренче. Менә иң беренче сафта савабы күбрәк, икенчесендә әзрәк, өченчесендә әзрәк. Шуның өчен ашыгырга кирәк, беренче сафны алырга. Киңәйтеп саларга кирәк. Озын буйга саларга кирәк. Ой, монысында кеше юк. Монысында да кеше юк әле. Берничәгә кеше калмый. Беренче рәткә. Ягъни мәчетләрне бизи торган әйбер ул кешеләр дигән. Теге бүгенге көндә инде мәчетләрне бик нык артыгы белән бизиләр, теге матур итәләр инде. Но мәчетне бизи торган әйбер ул кешеләр. Йөрү, кешеләр монда һәр намазга йөрү инде. Иң беренче саф дип Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Фәрештәләрнең сафлары кебек дип әйтте инде. Вәләү галимтум ма фадиләтуху, әгәр дә сез аның фазыйләтләрен белсәгез, ди, то тизрәк беренче сафка басарга ашыгыр идегез, ди Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте инде. Чөнки беренче сафта савабы күбрәк. Аннары ике кеше намаз укый, өч кеше намаз укый. Өч кеше намаз укуның савабы ул күбрәк, чем ике кешенең. Мәсәлән, фарыз намазга басабыз бит инде. Ике фарыз намазның иң киме ике кеше. Аннары өч кеше. Өч кеше намаз уку фарызда саваплырак ике кешегә караганда. Дүрт кеше намазы уку саваплырак өч кешегә караганда. Биш кешенең саваплырак, алты кешенең саваплырак. И чем күбрәк кешеләр, тем савабы кешегә күбрәк языла. Так. Өченчесе төнге намазлар булды, дүртенчесе беренче сафка ашыгу. Беренче сафта намаз уку. Истә калдырыгыз, Аллаһ Тәгалә Ның мәхәббәтен теге ничек теге кәсеп итеп була инде теге. Аллаһ Тәгалә ничек безне яратачак? Нинди гамәлләр сәбәпле? Беренчесе әйтте көчле иман, икенчесе фарызлар, өченчесе төнге намазлар, дүртенчесе беренче сафка ашыгу намазда. Бу ир-атлар инде беренче сафка ашыгу. Так, дүртенчесе нафил намазлар. Бишенчесе була бу. Бишенчесе нафил намазлар. Нафил намазлар. Карагыз, менә бу фарызлар дигәндә фарызлар белән бергә сөннәтләр әлбәттә килә инде. Монда сөннәт турында сүз бармый, потому что ул фарызлар белән бергә килә сөннәтләр. Сөннәтләр монда төшеп калмады, ул фарызлар белән бергә килә. Аннары төнге намазлар, аннары беренче сафта намаз, аннары нәфил намазлар. Монда хадис килә. Ва ма тақарраба иләйя габди би шәйин ахаббу иләй мимма афтарадту галәйһи. Ва ма язалу габди би ятақарраба иләй бин навафил хатта ухиббаху. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аллаһ Тәгаләнең колы ди. Аллаһ Тәгаләгә якыная ди, иң сөекле гамәлләр ди ул якынаю белән. Ул фарызлар ди. Аннары ди, ул нәфилләр ди. Нәфил. Нәфил ул намазлар килә, духа намазы. Духа намазы инде ул теге кояш әзрәк күтәрелгәч, кояш чыккач, бер ярты сәгать үткәч, ул бер, бер сөңге күтәрелгәч дип килә. Шул вакытта духа намазы керә. Икешәр, икешәр рәкәгать намаз укысаң була. Анда бер китапта язылган самый ким ике, самый күбе сигез дип инде. Андары вообще нафил намазы, любой нафил укысаң, укысаң була. Нафил намазга сәфәр намазы да керә. Нәфил намазга керә истихара намазы, истихара теге хәерлене сорау. Нәфил намазга керә хаҗәт намазын уку, истигъфар намазы уку, Аллаһтан гафу сорау намазы уку. И вообще просто укысың килде икән, бастың намазын укыдың инде. Нәфил намазга ниятләдең дә укыдың. А? Шөкер намазы да бар. Шөкер намазын укысаң була. И даже аны әйтәләр, не то, что теге ниятләү шушы шөкер намазы или просто нәфилгә ниятләдең, и Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйттең, шөкер намазы дип инде. Или Аллаһтан гафу сорадың, мәсәлән. Так, менә бу бишенчесе бу. Нәфил намазлар белән Аллаһ Тәгаләгә якынаеп, Аллаһ Тәгалә безне якынайта һәм ярата башлый. Җиденчесе күп итеп изге гамәлләр кылу. Рамазан айда һәм Зулхиҗа аенда. Так, Рамазан айда күп итеп изге гамәлләр кылу. Рамазанда һәм Зулхиҗа аенда. Ә Зулхиҗа ае кайсы ай ул, беләсезме? Зулхиҗа айда нинди бәйрәм бар? Белмисезме? Корбан бәйрәм. Корбан бәйрәм. Без теге э, мусульман календарен теге шул буенча яшәмәгәч, без белеп бетермибез. Теге ислам дәүләтләр шул мусульман календаре белән яшиләр инде. Ул хиҗри календарь дип атала. Менә хәзер Рамазан ае бара. Рамазан ае беткәч ничә нидә ай башлана? Ул алты көн ураза еще тотабыз. Шабан үтте инде. Шабанны тиз калдырасыз сез сүзне ничә. Шавваль ай килә. Да, Рамазанга хәтле Шабан килә. Рамазан, Рамазаннан соң Шавваль ае килә. Да. Шаввальдан соң Истә түгел, анда Зулькаада киләме соң, үзем дә белмәдем. Анда Зулхиҗа килә. То есть Рамазаннан соң ике ай үткәч кенә әле Корбан килә анда Зулхиҗа ае. Мөселман календарында язылган инде, бар анда. Әйе. Зулхиҗа аенда анда ураза тоту киңәш ителә 9 көн Корбан бәйрәмгә хәтле инде. И бигрәк тә Гарафа көне. Гарафа көнне ураза тоту, ул вакытта Аллаһ Тәгалә кичерә гөнаһларыбызны ике елга, үткән елны һәм киләчәк елны. Гарафат, Гарафа көнне ураза тотсак. То есть менә иртәгә корбан, бүген Гарафа дигән сүз. То есть бер көн корбан бәйрәмгә калгач, Гарафа көне була. Ягъни менә шулай баскыч баскыч белән килә. Беренчесе көчле иман, аннары фарыз намазлар, аннары инде төнге намазлар, аннары беренче сафта сафка ашыгу намазда. Бишенчесе нафил намазлар, алтынчысы Рамазан айда һәм Зулхиҗа аенда изгелекләрне арттыру. Изгелекләрне арттыру. Бу особый айлар. Сигезенче, так, бу булды алтынчысы, җиденчесе. Күп итеп зикерләр әйтү сигезенчесе. Зикерләр. Зикер, нәрсә ул зикер дигән сүз? Нәрсә ул тәсбих тарту? Зикер тәрҗемә ителә Аллаһны искә төшерү. Тәсбих Аллаһ Тәгаләне тәсбих кылу инде. Тәсбих Аллаһ Тәгаләне кимчелекләрдән пакълау дип тәрҗемә ителә. Зикер Аллаһ Тәгаләне искә төшерү. Аллаһны искә алу. Бу зикерләр. Монда тасбих монда керә, субханаллаһ дип әйтәбез 33 тапкыр, әлхәмдүлилләһ 33 тапкыр, Аллаһ акбар 33 тапкыр. Анда ла илаһ иллаллаһ вахдәһу ла шәрикә лә әйтү бар. Аны 100 тапкыр киңәш ителә әйтергә көненә. Кем әйтә ла илаһ иллаллаһ вахдәһу ла шәрикә лә, ләкул мөлку ләкул хамду ва хуа аля кулли шәйин кадир көненә 100 мәртәбә ди. Аңар языла савап 10 колны азат иткән кебек. 100 савап языла, 100 гөнаһ кичерелә һәм шушы көнне ди, аңар шайтан керә алмый ди. Шайтан керә алмый дигән сүз, сихер керә алмый шушы көнне, бозыклык керә алмый шушы көнне, һәм шайтан бу шушы көнне керә алмый, аңар күз тию керә алмый шушы көнне. Менә күз тиюгә каршы көрәшү ничек була? Менә шушы ла илаһ иллаллаһ вахдәһу ла шәрикә лә, ләһул мөлку ва ләһул хамду ва һуа аля кулли шәйин кадир көненә 100 мәртәбә әйтү. Шушы көнне керми. Сихер дә, шушы көнне керми, бозыклык та, шушы көнне керми, күз тию дә. Көн саен укысаң, көн саен син уже защита куясың шайтаннан. А шайтан чирләре күп алар. Шайтан чирләре күп. Теге кай вакытны врачлар дәвалый алмыйлар, теге кай вакытны диагноз куя алмыйлар. Күп кешеләргә шайтан җин керә эченә. Шөкергә дип әйтәләр. Шөкерү буенча әзрәк кенә минем тәҗрибә бар, әйтә алам, ул буенча инде. Киләләр. Намаз укучыга да керергә мөмкин, намаз укымаучыга да керергә мөмкин. Намаз укымаучылар киләләр. Аларга өшкерү алай күп файда китерми. Шул ук вакытта файда була, но әле мин күргәнем юк намаз укымаучыны, чтобы ул сихердән терелгәне, шайтан авыртудан терелгәне күргәнем юк әле. Минем тәҗрибәдә андый әйбер юк. Но минем тәҗрибәдә андый әйбер бар, кем намаз укый, задание бирәм, зикр тасбихлар әйтергә икән. Коръән тыңларга бирәм. Гөнаһлардан сакланырга дип әйтәм. Әгәр дә ул шуны үти икән, вакыт-вакыт үткәч кенә әле ул кеше терелә. Бер апа терелде 9 ай үткәч. Шулай тырышып кына. Кемдер 3 айдан соң, кемдер, может, 2 елда шулайдан соң әле терелергә. Шуның өчен җини авырту ул җиңел авырту түгел. Сеанслап түгелмени? А? Сеанслап түгелмени? Бар сеанслап. Но минем, а мин так как специалист түгел, ул шкыру буенча. Теге профессионал түгел. Ул 1 2 3 өшкерүдән генә бетми. 3 сеанстан может бетми минеке. Монда менә монда, мәсәлән, өшкергәндә ике көч очраша. Мәсәлән, өшкерүче өшкерүче һәм җен. Өшкерүченең көче һәм җеннең көче. Кайсысы җиңә? И поэтому теге көчле өшкерүчеләр алай дөньяда күп түгел. Күп түгел. Монда көчле өшкерүче булырга монда күп әйбер кирәк. Монда бик күп гыйлем дә кирәк, тәҗрибә дә кирәк. Теге рухи яктан да көч кирәк. Теге Җенне менә болай итеп тотып торырга инде көчле итеп. Анда не то что теге кирәк теге Коръәнне ятлау. Анда кирәк синең эчтәге рухи яктан көч. Теге мин аны обычно теге чагыштырам, бер хәзрәт аны чагыштырды. Ә юк, мин чагыштырам инде аны. Яшь вакытында бит инде теге малайлар сугышканнар, сугышып йөриләр бит инде, әйме? Менә кечкенә, кечкенә генә малай, ул может зур малайны теге ничек рухи яктан көчлерәк булса, ул аны җиңәргә. Менә монда даже менә шушы җин белән өшкергәндә кирәк особенно эчтәге теге рухи яктан көч. Теге духовитый булырга кирәк. И поэтому өшкерүче, көчле өшкерүчеләр алар дөньяда күп түгел. Да, бара ул өшкерүче, ну, тоже көчле өшкерүчегә алып барганым бар. Җене шул вакытта чыга, аннары кире кайткач, я тагын керә. Тагын алып бара туры килә. Тагын чыга, тагын кире керә. И та и в конце концов, үзе тырышып, 9 айдан соң гына чыкты. Аннан соң гына. Бер апа әйткән иде, теге, Зираттан бер кеше килә ди миңа ди теге. Гел мине шунда зиратка тарта ди. Бер вакыт уже бал тотып йөрдем инде ди. Да. Да, шуның өчен өшкерүчегә дә алып бара туры килде, ул гына җитмәде. Үзе тырышып, өшкереп үз-үзен инде. Ул вакытта гына 9 ай үткәч кенә чыкты, әлхәмдүлилләһ. Ә болай намаз укымаучы килә, өшкерәбез, ул артык андый файда күренми. Әле ул җен анда кайчан урнашкан була? Ул анда еллар, еллар буе утырса, аны вообще чыгарга бик авыр. Әгәр дә керү белән сразу чыгарсан, ул вакытта җиңел. Әгәр дә еллар буе утыргач, ул анда бик чыгасы килми аның. Ә иң авыры еще чыга ул сихер. Потому что сихер ул аны тиен, тиен, тиен ясап, аны бәйлиләр, и шушы сихер предметын яшерәләр каядыр. И шушы сихер предметын тапмыйча, сихерне чыгарырга авыр. Шушы предметны тапкач кына, шушы тиеннәрне чыгаргач кына, кешедән сихер китәргә может, иншалла. Ә болай аны күп итеп өшкерергә кирәк. Еллар буе, еллар буе Коръән укырга кирәк. И то ул ул анда түзә эчендә җен инде. Ул менә предметны тапкан кеше нишләтергә тиеш? Предметны тапса, кул белән тотарга ярамый. Перчатка белән тотасың. Аннары суга өшкерәсең. И шушы предметны суга Кул хуаллаху ахад, Фәләк, Нәс сүрәләрен укып итәсең, манычасың инде шулай. И шушы тиеннәр булса, тиеннәрне постепенно шулай аны аласың инде. Иншалла, шулай дип беләм. Җенне суга батырасың. А? Җенне суга батырасың. Бу җенне түгел, предметны инде. Җен шунда бата инде. Җенне белмим анда, батамы анда юкмы? Ну, предметны аннары суны кая ташларга? Суны бисмилла әйтеп түгәсең инде. Теге эчендәге предметын Тоже берәр җиргә ташлыйсың инде шунда, я күмәсеңме шунда, я. Яндырга. Әй, яндырсаң да була иншалла. Ну, әйтәләр, перчатка киеп аны тотарга дим. Поэтому күрәзәче дип әйтәләр, күрәзәче дигән сүз ул сихерче дигән сүз. Берсе дә мин сихерче дип әйтмим, берсе дә. Берсе дә бөтенесе әйтә, меня белая магия ди, мин күрәзәче ди, я народный целитель дип анда. А в основе это сихер. Алар бөтенесе сихерче. Ягъни шуның өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху аларга бару тыйды. Кем күрәзәчегә бара ди, аның 40 көне намазы кабул булмый ди. Кем аның сүзләренә ышана ди, ул уже диннән чыкты диде. Алла сакласын. Аңа тәүбә кылып кире дингә керергә кирәк уже. Поэтому бик опасный әйберләр бу. Ә, кемдер әйтә булышты диеп мәсәлән. Ә, мәсәлән, бер апаны, бер апа ә, бар алып барганнар инде какой-то бер Удмурткага инде. Удмуртиягә алып барганнар 300 нчә километрга. Бер ә, шул күрәзәче дип инде, шушы сихерче инде ул. Файдасы булды ди. Ике атнага ди. Ике атнадан соң тагын башланды ди. Мин бер э, специалисттан сорадым, өшкерүчедән инде ул әйтте, шушы сихерче ди, аның җене белән связьгә керә дә ди, и куша аны чыгарга ди временно инде. Договариваться итә инде. И ул временно чыга, теге кеше дәвалана временно. И теге кеше сөенә бит инде, моңа акчалар бирә там. Сөенә, рәхмәтләр әйтә, китә, ике атнадан соң тагын башлана инде. Ике атнадан соң башлангач, бу бит инде күрәзәче виноват түгел килеп чыга получается. Үзе килеп, гаепле килеп чыга бит инде. Теге, по их мнению инде. Мужикларга тимимени ул җен? Бөтен бөтенсенә тияргә может. Разница Син юк. һаман апалар дип сөйлисең дә син. Мужикларга тими микән әле ул? Мужикларга да тия. Но күбесе тәэсирләнә хатын-кызлар. Күрәзәчегә кем алып бара беренче? Хатын-кызлар ир-атны тарта бит инде. Ир-ат бара да, ул аны ошамаска да может ул. Хатын-кыз аны өстери инде анда, әйдә киттек дип инде. Күбрәк хатын-кызлар өстери бит ир-атны анда, андый әйберләргә. Хәдистә даже килә, Даджаль килгәч, Даджальны кемдер белә, кемдер белми. Кызганычка каршы, аның турында күп кеше белми инде. Күп пәйгамбәрләр Даджаль турында әйткәннәр. Бар бит инде пәйгамбәрләр. Ә бу була, моны урысча әйтәләр, антихрист дип әйтәләр инде. Антихрист. Нәрсә ул антихрист, Даджаль? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, дөнья бетәр алдыннан ди. Бер шундый кеше килер, ди. Аның исеме Даджаль. Ул иң беренче үзен пәйгамбәр дип әйтер. Уже ялган булыр, потому что Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мин соңгы пәйгамбәр ди. Кем әйтә пәйгамбәр бүгенге көндә, ул ялганчы була. Потому что Мухаммад уже килде соңгы пәйгамбәр булып салса, уже бүтән пәйгамбәрләр юк. Иллә дә мәгәр Гайсә пәйгамбәр икенче тапкыр дөньяга төшәчәк. Шушы Даджалны үтергә инде. Даджалның тәэсире бик көчле булачак. Аллаһ Тәгалә аны Аллаһ Тәгалә аны дөньяга җибәрер фитнә буларак инде. Фитнә. То есть кешеләрнең иманнарын сынар өчен. Ул сугыш белән дә килмәс, ул килер фитнә белән, көчле фитнә белән. Фитнә ул нәрсә ул? Русча ул переводится искушение дип, теге фитнәләнү, теге икеләнү, мәсәлән. И ул аннары үз-үзен мин Аллаһ дип әйтер. Аллаһ Тәгалә аңар кайбер могҗизалар бирер. Нинди могҗизалар бирер? Ул кояшны туктата алыр, ул яңгырны яудырта алыр. Даҗҗал килгәнчә әле өч ел корылык булыр. Даҗҗал килгәч, кем Даҗҗага, Даҗҗалга иярә, ул бай булыр. Кем аңар иярми, ул мескен булыр. Кем Даҗҗалга иярә, ул кәфер булыр, үлгәннән соң тамукка керә. Кем аңар ышана, ул бу дөньяда бай булыр, но үлгәннән соң тамукка керә дигән. И аны беркем дә үтерә алмый, иллә дә мәгәр Гайсә пәйгамбәр генә үтерә алыр дип хәдистә килә. Гайсә пәйгамбәр икенче тапкыр дөньяга килер. Бу дөньяга инде. Ул аны только Гайсә пәйгамбәр специально Даджалны үтерер өчен килер шул вакытында инде. Гайсә пәйгамбәр килгәч, ул вакытта Гайсә пәйгамбәр ул була мусульман, әлбәттә, ул христиан түгел. Ул кушар дуңгызларны үтерергә, крестны бетерергә. Ул вакытта бөтен дөньяда кеше мусульманнар булыр. И Гайсә пәйгамбәр дөньяда яшәр либо 7 ел яшәр, либо 40 ел дип килә инде. Потому что ул 40 дип килә. Ул бит инде 33 яшьтә күккә Аллаһ Тәгалә аны алды. И анда 40 дип килә, либо ул 40 яшькә хәтле булыр, либо ул 40 ел бу дөньяда булыр инде. Әле дөнья бетер алдыннан шундый зур вакыйгалар булыр. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху аны безгә предсказать итте инде. Аллаһ Тәгалә аңар хәбәр китерде шундый. Әле безнең вакытыбыз күпме бар? 5 минут. 6 минут. Так. Менә бу зикерләр дип әйтәбез. Әзрәк читкә киттек инде. Так. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, самый яраткан сүзләр Аллаһ каршында ди дүртәү ди. Беренчесе субханаллахи дип әйтү, икенчесе әлхәмдүлилләһ дип әйтү, өченчесе ла илаһа иллаллаһ дип әйтү, дүртенчесе Аллаһу акбар дип әйтү. Менә шушы сүзләрне еш әйтеп йөрегез. Аллаһ Тәгалә шушы сүзләрне ярата. Моның өчен ул безгә савап язала. Телдә җиңел, ә үлчәүдә савапта авыр булачак дип килә. Аннары унын тугызынчысы Субханаллахи ва бихамдихи. Субханаллахи ва бихамдихи дип әйтү. Аллаһ Тәгалә шушы сүзләрне ярата. Аннары Коръән уку. Коръән укуны Аллаһ Тәгалә ярата. Аннары Аллаһ Тәгалә яраткан нәрсәләрне предпочитать итү. Менә бер изге кеше әйткән, әгәр дә кеше, мәсәлән, Аллаһ ризалыгы өчен харам әйберне калдыра икән, Аллаһ Тәгалә аңар хәерлесе белән алыштыра. Мәсәлән, кеше харам эштә эшли икән. Ну, кибеттә, мәсәлән. Кибеттә сатучы, анда хәмер сатыла. Әйтә икән, мин хәзер моннан китсәм, кая барам инде мин, кая акча эшлим хәзер? Ә син Аллаһка таян, Аллаһка тәвәккәл кыл, шушы Аллаһ ризалыгы өчен ташла харам эшне. Аллаһ Тәгалә сиңа хәерлерәк эшен бирер. Аллаһка таян. Менә күрерсең, Аллаһ Тәгалә сиңа шушы эшкә караганда хәерлерәк бирер. Или, мәсәлән, җомага йөрергә рөхсәт бирмиләр икән шушы эштә. Ул эштән кит, Аллаһ Тәгалә сиңа шушы эшкә караганда хәерлерәген бирер. И поэтому предпочтение того, что Аллаһ Тәгалә ярата. Син яратканга караганда Аллаһ Тәгалә яратуны сайлап алу. Хәтта син шушы әйберне яратсаң да дигән инде. Син шушы әйберне яратасың, Аллаһ аны яратмый, ул әйберне калдыр. Калдырсаң, Аллаһ ризалыгы өчен Аллаһ Тәгалә сине сиңа хәерлерәген бирер дигән. Аннары Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен өйрәнү, белү һәм Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен куллану тормышта. Ничек куллану? Авыртасың икән, Аллаһ Тәгаләнең исемен кулланасың. Я Шафи, миңа шифа бир дип. Я шифа бирүче, миңа шифа бир. Я Гани, Гани дигән сүз бай. Мал, мөлкәт кирәк икән, яхшы эш кирәк икән, я Гани, я мал, мөлкәт бирүче, миңа яхшы эшне бир. Мәсәлән, яхшы дәрәҗәле эшне бир. Андый нәрсәне сорарга ярый? Ярый, иншалла. Байлыкны сорарга ярый. Хоть син зур өч этажлы вилланы сорасаң да ярый. Бөтен нәрсә сорарга ярый, ә ул хәләл. Аллаһ Тәгалә теләсә бирер, теләмәсә бирмәс, иншалла. Хәерле булса бирер, хәерле булмаса бирмәс. Сулейман пәйгамбәр сорады бит инде. Сулейман пәйгамбәр сорады, Я Раббым, малай миңа шундый власть бир дигән. Миңа хәтта дә булмады, миннән соң да булмаячак дип. Аллаһ Тәгалә шундый зур власть бирде. И ул дөньяда иң бай кеше булды. Иң теге Аллаһ Тәгалә буйсындырды не только кешеләрне, кошларны буйсындырды, җиннәрне буйсындырды. Сулейман пәйгамбәргә җилне буйсындырды. Аны булды ковер самолет, коверга паласка утыра иде, и самолет аны йөртә иде шулай итеп. Җил күтәрә иде, җил аны алып бара иде. Бу безгә әкият кебек күренә, но ул Коръәндә килә. Теге әкият бар бит әле, теге ясаганнар бит әле, Старик Хатапыч дигән. Да. Ул безгә әкият итеп күрсәткәннәр, но ул алынган Коръәннән. Коръәннән алынган. Ковер самолет дигән әйбер бар. Сөлман пәйгамбәрнеке булган. Җил аны күтәргән, алып йөргән шулай итеп. Аллаһ Тәгалә аңар шундый мөҗиза биргән. Коръәндә килә ул андый әйбер. Бездә Аллаһ Тәгалә әлбәттә безгә бирми, ул пәйгамбәрләргә генә биргән шундый мөҗиза инде. Субханаллаһ.